Қонакланып киләм мәктәп сиңа, гомеремнең тәүге баскычы, дулкынланып ишегеңне ачам, тотып кулга белем ачкычын. Яшә мәктәп, авылымның күрке, балкып тор син илем күгендә, белем канатларын куучы син, йолдыз булып ян син гомергә. Якты йолдыз кебек балкыйсың син, бала чакның аяз илендә, туган йортым сыман газиз булып, торасың син күңел түрендә. Күпләр килеп синнән үрнәк ала, мәктәбем син, белем учагым, гомеремнең якты хатирәсе, бәхетле, гүзәл бала чагым. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Бай тарихлы измә җирлегендә урнашкан мәктәбебез тормышы, яшәеше безгә белем һәм тәрбия биргән укытучыларыбыз белән таныштыру өчен сезне Зәңгәр экраннар алдына чакырабыз. Сезгә мәктәбебезнең кайнар сәламен тынычлык җыры аша җиткерәбез. Кыңгыраулы мәктәп еллары кеше хәтерендә кала торган иң күңелле һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Бу чынлап та бик дөрес. Мәктәп безнең өчен бик мөһим булган беренче белемне генә түгел, ә тәүге тормыш дәресләрен дә бирә. Әйе, һәр көне ашкынып бардай мәктәбебез булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомеренең иң матур чаклары мәктәп белән бәйләнгән. Мәктәбебезнең бу уникаль тормышы белән таныштыру өчен сүзне директорыбыз Гыйбадуллин Зөлфәт Фуат улына бирик. Агымдагы уку елында Измә урта мәктәбендә 240 укучы белем ала. Аларга 28 укытучы белем һәм тәрбия бирү өстендә ныклы эш алып баралар. Мәктәбебезнең инде төп бурычы булып балаларны тәрбияле, белемле итеп, олы тормыш юлына әзерләп чыгару максаты тора. Инде безнең мәктәбебездә эшчәнлек алга таба карап, план нигезендә алып барыла. Бигрәк тә инде безнең олимпиада хәрәкәте, фән олимпиадаларында эшчәнлек өстендә зур уңышларыбыз бар. Менә бу елдагы муниципаль этапта 30 призер һәм җиңүчебез бар. Республика этабында 2 җиңүчебез, 10 призерыбыз бар. Региональ этапта 1 призерыбыз, халыкара этапта 1 призерыбыз бар. Инде мәктәбебездә уку белән бер рәттән, шулай ук инде безнең балаларның өстәмә шөгыльләрен үстерү, сәләтләрен арттыру өстендә эшлибез. Бу өлкәдә инде безнең 10 өстәмә белем бирү түгәрәк эшли. Аларда безнең инде 150дән артык бала белем һәм тәрбия алалар. Шулай ук инде безнең алдагы уку елы бит инде ул укытучылар елы билгеләп үтелде. Моның өлкәсендә генә матур итеп очрашулар уздырдык. Өлкән ветеран укытучыларыбызны хөрмәтләдек. Бу уку елы инде безнең гаилә елы буларак игълан ителде. Моның өлкәсендә дә планнар корып, матур итеп кенә эшләр алып барабыз. Төрле фестивальләрдә, ярышларда, конференцияләрдә бик актив катнашабыз. Менә соңгы уңышларыбыз инде безнең Бөтен Россия президент ярышларында безнең мәктәбебез командасы Татарстан Республикасында беренче урынны алып, Татарстан данын Россия күләмендә уңышлы гына яклап кайтты. Монда инде безнең 6нчы сыйныф укучылары Алиф Азат Гыймуллин җитәкчелегендә чыгыш ясадылар. Шулай ук инде безнең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Хадиева Гөлнара Әхмәтовна җитәкләгән 10нчы сыйныфлар укучыларыннан торган командабыз Мин татарча сөйләшәм конкурс бәйгесендә уңышлы чыгыш ясап 2нче урынга лаек булдылар. Безнең Казан дәүләт авыл хуҗалыгы аграр университеты оештырган
Безнең бәйгедә безнең укучыларыбыз командасы шулай ук инде уңышлы чыгыш ясады. Алар арасында җиңүчеләр һәм призерлар бар. Шулай ук безнең Илһам яшь язучылар конкурсында Гыйбадуллина Камилә икенче урынга иреште. Шулай ук инде безнең Көмеш кыңгырау газетасы оештырган матур конкурсларда безнең укучыларыбызның төрле язмалары дөнья күрә. Алар инде үзләренең каләм тибрәтү өлкәсендә дә уңышлары белән горурланалар. Хезмәт тәрбиясенә мәктәбебездә бик зур игътибар бирелә. Балаларны инде яңа законнар, яңа кануннар дигезендә мәктәптә инде балаларны хезмәткә өйрәтү, хезмәт чыныктыру алу өлкәсендә эшләр башладык. Бу өлкәдә инде без быел тагын мәктәбебезнең 14 яшь тулган 57 укучысын төрле оешмаларга эшкә урнаштыру өстендә эш алып барабыз. Алар инде беренче яктан эш күнекмә салсалар, икенче яктан үзләренең гаилә бюджетларына күпмедер күләмдә инде табышта китерәләр. 10нчы сыйныф укучысы Мирзагалямова Ания, тарих укытучысы Наилә Мансурова җитәкчелегендә Тархан дип исемләнгән милли мәдәни телевизион тапшыруда безнең инде икенче дәрәҗәдәге дипломга ия булды. Мәктәбебездә инде безнең бик актив, тырыш укытучыларыбыз балаларга белем бирә. Укучыларыбыз да калышмыйлар, уңышлары белән безне куандырып торалар. Бу уку елы инде безнең ахырына якынлашып килә. Мәктәбебез укучыларыбызның дәүләт имтиханнарына әзерләнә. Без аларга бик нык ышанабыз. Аларның булдырачакларына шигебез юк. Аларга шушы дәүләт имтиханнарында уңышлар теләп калабыз. Уку безнең иң төп бурычыбыз. Бүгенге көн һәр кешедән тирән белем, һөнәри осталык таләп итә. Без бу тормышка яраклашырга, мөмкинлекләребезне ача белергә, үз-үзебезгә ышанырга тиеш. Ә безгә бу мөмкинлекләр әлегә мәктәптә бирелә. Укытучыларыбыз безне заманга лаек белем алып, үзебезнең мөмкинлекләрне гамәлгә ашырсын өчен барысын да эшләргә тырышалар. Олимпиада хәрәкәте буенча мәктәбебез ел саен алдынгы урыннарда бара. Агымда уку елында муниципаль этапта 30 призлы урыныбыз бар. Гыйбадуллина Камилә муниципаль этапта татар теленнән җиңүче, татар әдәбиятыннан призер, республика этабында татар теле һәм әдәбиятыннан призер, татар теленнән 11нче халыкара олимпиада призеры, укытучысы Хадиева Гөлнара Әхмәт кызы. Әхмәтова Галия муниципаль этапта рус әдәбиятыннан җиңүче, республика этабында рус әдәбиятыннан призер, укытучысы Асатова Рания Мәгыйз кызы. Мифтахова Азалия муниципаль этапта татар теленнән җиңүче, татар әдәбиятыннан призер, республика этабында татар теле һәм әдәбиятыннан призер, укытучысы Хадиева Гөлнара Әхмәт кызы. Латыйпова Зарина муниципаль һәм республика этапларында рус әдәбиятыннан җиңүче, укытучысы Давыдова Татьяна Анатолий кызы. Усманова Назира муниципаль һәм республика этабында татар теленнән призер, укытучысы Хадиева Гөлнара Әхмәт кызы. Юсупов Ноиль муниципаль этапта рус теленнән һәм астрономия фәненнән җиңүче, математикадан призер, республика этабында рус теленнән призер, рус теленнән халыкара олимпиада призеры. Укытучылары Давыдова Татьяна Анатолий кызы, Юсупов Зөфәр Закир улы, Тимергалиева Гөлфинә Фарис кызы. Мәрдәнова Азалия муниципаль этапта татар теленнән җиңүче, татар әдәбиятыннан һәм физкультурадан призер, республика этабында татар теле һәм әдәбиятыннан призер, физкультурадан Бөтен Россия олимпиадасының региональ этабында призер, укытучылары Хадиева Гөлнара Әхмәт кызы һәм Галиев Азат Гөлмулла улы. Арстанбекова Гөлнас муниципаль этапта татар әдәбиятыннан һәм экология фәненнән җиңүче, укытучылары Кәримова Илфия Фарис кызы һәм Кәримуллина Эльвира Талгат кызы. Җиһаншина Зәринә муниципаль һәм республика этапларында татар әдәбиятыннан призер, укытучысы Хадиева Гөлнара Әхмәт кызы. Мирзагалямова Ания муниципаль этапта рус теленнән һәм Татарстан тарихыннан призер, укытучылары Асатова Рания Мәгыйз кызы һәм Сөләйманова Наилә Мансур кызы. Хатимова Бәкирә муниципаль һәм республика этапларында татар әдәбиятыннан призер, укытучысы Хадиева Гөлнара Әхмәт кызы. Гыйльманова Зәлинә
Муниципаль этапта физкультурадан призер, укытучысы Галиев Азат Гыйльмулла улы. Шайдуллина Илюсия, муниципаль этапта татар теле һәм әдәбиятыннан призер, укытучысы Хадиева Гөлнара Әхмәт кызы. Сабитова Зилия, муниципаль этапта татар теленнән призер, укытучысы Каримова Илфия Фарис кызы. Галләмутдинов Әдел, муниципаль этапта биология фәненнән призер, укытучысы Каримуллина Эльвира Тәлгат кызы. Кириллов Аяз, муниципаль этапта физкультурадан призер, укытучысы Галиев Азат Гыйльмулла улы. Гыймадиева Фазиля, муниципаль этапта математикадан призер, укытучысы Аллабердиева Эльмира Сахир кызы. Шахетдинова Мәрьям, муниципаль этапта физкультурадан призер, укытучысы Галиев Азат Гыйльмулла улы. Захидуллина Самира, муниципаль этапта экология фәненнән призер, укытучысы Каримуллина Эльвира Тәлгат кызы. Уку белән бер рәттә тәрбия чараларына да зур игътибар бирелә. Тәрбия юнәлеше күп кырлы эш. Тәрбия эше укучының укуда активлыгын стимуллаштыручы чыганак булып та хезмәт итә. Дәресләрдән тыш тәрбия эше алып бару балаларга аларның шәхес буларак үстерүнең аерылгысыз тармагы. Балалар оешмалары иҗтимаи хәрәкәтнең зур бер өлеше ул. Алдынгылар хәрәкәте 2022 елның 18 декабрендә ил җитәкчелеге тарафыннан оештырылган хәрәкәт. Әлеге хәрәкәт Совет чорындагы пионеры белән охшаш, ләкин яңа идеялары һәм алдынгы карашлары белән аерылып тора. Әлеге хәрәкәт турында күбрәк белер өчен сүзне мәктәбебезнең беренче бүлеге әгъзасы Мизгаләмова Аниягә бирик. Алдынгылар хәрәкәте традицион гаилә кыйммәтләре нигезендә үскән шәхесне үз иленең патриоты итеп тәрбияләү өчен мөмкинлекләр тудыручы хәрәкәт. Әлеге хәрәкәтнең төп бурычы балалар бакчасыннан алып югары уку йортына кадәр бала өчен бердәм тәрбия һәм үсеш мөхите тудыру. Агымдагы уку елында мәктәбебездә алдынгылар хәрәкәте динамикалы үсеш алды. 1-11 сыйныфларда укучылар оешманың әгъзалары булдылар. Алдынгылар хәрәкәте 13 төрле юнәлешне үз иченә ала. Мәгариф һәм белем, фән һәм технология, хезмәт, һөнәр һәм үзешең, мәдәният һәм сәнгать, волонтерлык һәм игелеклелек, патриотизм һәм тарихи истәлек, спорт, сәламәт яшәү рәвеше, медиа һәм коммуникация, экология һәм табигатьне саклау, туризм һәм сәяхәт, туган тел, милли йолалар һәм гореф-гадәтләр. Әлеге юнәлешләр буенча план нигезендә эш алып барабыз. Һәр атна беренчел бүлек утырышында эшләгән эшкә нәтиҗәләр ясыйбыз һәм киләсе атнага планлаштырган чаралар турында фикерләр алышабыз. Атналык линейкада мәктәп коллективын эш нәтиҗәләре белән таныштырабыз. Әлеге хәрәкәтнең конкурсларында да теләп катнашабыз. Уңышларыбыз да бар. Алга, поехали дип аталган республика форумында без, мәктәбебезнең беренчеләр хәрәкәте активистлары, үз эшчәнлегебезне чагылдырган видеоролик һәм презентация белән катнашып призер булдык. Әлеге форумның республика күләмендә үткәрелгән йомгаклау өлешендә катнашып, истәлекле бүләкләр һәм дипломга лаек булдык. Ямле май айы бәйрәмнәргә бай. Бу көннәрдә шәһәр авылларда Бөек җиңүнең 79 еллыгына багышланган төрле акциялар, тантаналар булды. Җиңү хаты акциясында актив катнашып, махсус хәрби операциядәге солдатларга мәктәбебез укучылары 161 котлау открыткасы һәм хат язды. Шулай ук ветеранны котла, Георгий тасмасы, җиңү тәрәзәсе һәм башка акцияларда актив катнаштык. Сигезенче май көнне җиңү көненә багышланган бәйрәм тантанасы булды. Бәйрәм укучыларның музыкаль чыгышлары белән үрелеп барды. Әйе, сугыш китергән кайгы хәсрәт онытылмас яра булып йөрәкләрдә саклана. Мәрмәр ташларда батыр авылдашларыбызның исемнәре үлеп язылган. Алар онытылырга тиеш түгел. Кем генә чыгыш ясаса да, тик бер теләк яңгырады. Күкләребез аяз, дөньялар тыныч, үзебез исән-сау булыйк. Тыл хезмәтчәннәрен, ветераннарын хөрмәт итик. Җиңү өчен башларын салган авылдашларны, туганнарны онытмыйк. 45-го года, как ждал тебя синий Дунай, народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад, на старой израненной битве гармонии вальс
русский играл наш солдат. Помнит Вена, помнит Альпы и Дунай. То цветущий и поющий яркий май. Вихри ветром в русском вальсе сквозь года. Помни, сердце не забудет никогда. Легко, вдохновленно и смело солдатский вальс этот звучал, и Вена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал, как будто он Волжский видел разливы, как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнит Альпы и Дунай. То цветущий и поющий яркий май. Вихри ветром в русском вальсе сквозь года. Помни, сердце не забудет никогда. Ныклы гаилә, ныклы дәүләт дигән сүз. Гаилә җәмгыятьнең иң кирәкле бер күзәнәге ул. Гаилә рухи һәм әхлаки кыйммәтләрне саклаучы, ата-аналар тәҗрибәсен, тәрбиясен олы хәзинә итеп кадерләп торучы, буыннарны өзелмәс чылбыр белән бәйләүче. Президентыбыз Владимир Путин 2024 елны гаилә елы дип игълан итте. Шушы уңайдан мәктәбебездә төрле чаралар уза. Гаиләм гомер бишегем дип исемләнгән кичә белән гаилә елын ачып җибәрдек. Әти-әниләр һәм укучылар катнашындагы чаралар мәктәбебездә даими уздырыла. Алар горурлану хисе тәрбияләү, ата-аналар һәм балалар арасындагы ышанычлы, дустанә мөнәсәбәтләрне ныгыту гаилә агзаларына карата һәрвакыт яхшы, җылы карашта булырга өйрәтүне үз эшенә ала. Адәм баласының үз шәҗәрәсен, туган җиренең тарихын белү таләбе, борынгы әби-бабаларыбыздан килгән, шәҗәрә буыннан буынга тапшырылган, соңрак кәгазьгә төшерелеп балаларга, оныкларга мирас итеп калдырылган, шәҗәрәңне барлау ата-бабалардан калган изге аманат ул. Апрель айы дәвамында минем шәҗәрәм республика конкурсының мәктәп туры булды. Акциядә укучылар актив катнашып, үз нәселләрен барладылар. Шәҗәрәләрдән күргәзмә төзелде. Шәҗәрә нәсел агачы, аны сакларга кирәк, тамыр ботак яфракларын һич корытмаска кирәк. Бу эш әһәмиятле, тарихка алып кайта. Буыннарны белергә һәм аңларга ярдәм итә. Һәр кеше нәсел нәсебен яхшы белергә тиеш, 7-8 буынын яттан сөйләргә тиеш. Буыннан буынга тапшырып, кәгазьләргә төшереп, балаларга, оныкларга мирас итеп калдырыйк. Гаилә тормышның нигезе, дәүләтнең киләчәге. Тату гаиләләрдә генә уңган, тырыш, тәүфиклы, акыллы балалар үсә. Менә шундый гаиләләрдә тәрбияләнә мәктәбебез укучылары. Гаилә. Күпме шатлык, күпме тантана бу сүздә. Бала һәм гаилә. Бу ике сүз бик тыгыз бәйләнгән. Баланы гаиләсез, гаиләне баладан башка күз алдына китерүе бик кыен. Тату гаилә ил терәге, бала өчен иң кирәге. Гаилә бердәм булса, бала бәхетле була. Шуңа күрә мәктәп тә һәр даим гаиләләр белән эшләп тора. Шул уңайдан күптән түгел халыкара гаилә көненә багышланган Гаилә бәхет ачкычы дип исемләнгән фестиваль узды. Анда сыйныфларыбызның иң иҗади гаиләләре катнашты.
Уку елы тамамланырга да санаулы көннәр калып бара. Быел янә мәктәбебезнең 6 укучысы өчен мәктәп кыңгыравы соңгы тапкыр чыңлаячак. Мәктәбебез 11 ел буе тәрбияләп үстергән, гыйлемле итәргә тырышкан үз кызчыкларын олы тормыш юлына озатырга әзерләнә. Укытучыларыбыз, кайларда гына йөрсәк тә, күп җирләрне гизсәк тә, сезнең керсез изге исем һәр чак була йөрәктә. Кадерле укытучыларыбыз, хөрмәтебезне аңлатабыз, сезгә бүген җырыбызның иң матурын таратабыз. Алмыйм, һаман исемдә, беренче тапкыр сиңа килгәнем. Балакайларым диеп яратып, укытучым назлап эндәште. Кыңгырау, соңгы кыңгырау, олы юл көтәм сынау. Сау бул, хуш кадерле мәктәбем, сиңа миннән мең рәхмәтем. Кыңгырау, соңгы кыңгырау, олы юл көтәм сынау. Сау бул, хуш кадерле мәктәбем, сиңа миннән мең рәхмәтем. Газиз мәктәбе, изге кешеләр, ачтыгыз безгә бик күп серләрне. Әнкәем, туган илем дип, өйрәттегез изге сүзләрне. Кыңгырау, соңгы кыңгырау, олы юл көтәм сынау. Сау бул, хуш кадерле мәктәбем, сиңа миннән мең рәхмәтем. Укуда да алдынгы без бәйгеләрдә отабыз. Мәктәпнең данын һәр вакыт югарыда тотарбыз. Безнең мәктәп иң шәп мәктәп. Белмәсәгез, белегез. Ишегебез һәр чак ачык. Кунакка еш килегез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезне мәктәбебез тормышы белән таныштыру мөмкинчелеге биргәне өчен Саба Дулкыннары телевидениесенә һәм районыбыз җитәкчелегенә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Яңа чырлар килә, яңалыклар белән каршы алыйк гасыр таңнарын, тынычлыклар булсын, дуслык чәчәк атсын, афәтләрдән саклыйк дөньяны. Тургай шыңы йөрәк җырыгына, каршы алсын синең һәр таңың, елгаларың һәр чак тулы булсын, күгең аяз булсын ватаным дигән изге теләктә калып, сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз.